Ассаламу алейкум, мөхтәрәм милләттәшләр. Сез Татарстан Яңа гасыр каналын карыйсыз. Эфирда татарлар тапшыруы, студиядә Илдар Кыямов. Бүгенге мөхтәрәм кунагыбыз Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрының баш администраторы һәм труппа мөдире Зөлфия Бәшәрова. Исәнмесез, хәерле көн. Зөлфия ханым, менә узган Яңа ел бәйрәмнәрендә тамашачыга нәрсәләр тәкъдим ителде? Бу бит инде һәрбер тамашачы ниндидер мөгъҗиза көтеп килә театрга, әйме? Әлбәттә, менә быел безнең яңа спектакль чыкты. Билгеле булганча, узган ел бит инде безгә баш режиссер билгеләнеп куелды, Туфан Риф улы Имамутдинов. Һәм ул балаларга үзенең күчтәнәшен бүләк итте. Асыл кыш дигән бик матур әкият барлыкка килде. Моның авторы Рүзәл Мөхәммәтшин. Музыкаль, күңелле генә шундый тамаша барлыкка килде. Ядәш исемдә дигән әсәр турында да без башка тапшыруларда шактый гына сөйләгән идек. Аның премьерасы ничек узды? Әйе, менә Ядәш исемдә трагикомедиясе бу үзенчәлекле әсәр. Билгеле булганча, аны Венгриядан килгән режиссер Сәрдар Тахировский куйды. Ул үзе Казанда яшәп, 6 яшькә кадәр Казанда яшәгән, һәм инде Венгриягә күчеп киткән әти-әнисе белән. Казанга кайткач, үзенең хатирәләрен туплап, спектакль куярга менә шундый хыялы булган. Һәм ниһаять ул хыялын шуңа ашырды. Әсәр бик матур, барлы бик матур килеп чыкты. Монда 80нче еллар, 90нчы еллар тарихы сурәтләнә. Әлбәттә, инде халык арасында төрле фикер булды, әмма ләкин күпчелек халык яратты әсәрне. Ни өчен дигәндә, кайберсенең үзенең балачак хатирәләре искә төшә, кайберсенең балалары үскән шыр искә төшә. Шуңа күрә бик матур, бик эштәлекле әсәр. Карамаган кешеләр килеп карасыннар. Быел да репертуарыбызда бар, куюыбызны дәвам итәбез. Әкият укыгыз. Ким әкият? Әни укып торган әкият. Укы кызым. Укы кызым. Кайсысы? Бараш турында. Илур, өйгә кер. Икенче катка мен. Минем бүлмәдә шкафта тартма бар, шунда кызыл китап бар. Бар, алып кил тиз. Хәзер улым укыйм. Асана. Зәңгәр күк һәм Идел суы бар кылынгач, җиде илгә калкан булып бөек бараш, ак йыланнар падишаһы, аҗдаһалар ханы күтәрелгән Идел судан. Күкләр аны бүләр кулларына сакчы иткән, бер кисәтү булып зәңгәр күктән әле кара янып, әле бер бүзәре, карап торган бараш күзләре. Син. Бер кисәтү булып зәңгәр күктән әле кара янып, әле бер бүзәре, карап торган бараш күзләре. Әйттегез бит, яңа режиссер Туфан Имамутдинов килде дип, менә аның коллективка кирип китүе ничегрәк булды? Бергәләшеп яңа җитәкче белән иҗат итү ничегрәк? Туфан Риф улы безнең өчен ят кеше түгел иде. 20нче елда ул үзенең Илгиз Зәйниев әсәре буенча полиционер спектаклен сәхнәләштерде. Ул безнең репертуарыбызда ул комедия урын алды. Аллага шөкер, яраталар. Комедия безнең халык гомумән комедия ярата торган халык. Һәм 2021 елда ул үзенең Галәм Әгъләм дип аталган әсәрен куйды. Мөдәррис Әгъләм иҗаты. Әйе, Мөдәррис Әгъләмов шигырьләреннән сәхнәләштерелгән әсәр бу. Әлбәттә, үз тамашачысы кирәк бу әсәргә. Шигъри спектакль. Шигъри спектакль, әйе, үзенчәлекле шигъри спектакль. Шуңа күрә коллектив артистларыбыз, труппабыз Туфан белән таныш иде. Җылы кабул иттеләр, алга таба да шулай матур итеп эшләргә насип булсын. Шуннан да шулай. Инде менә тагын бер яңа проектыгыз, ул да булса лаборатория, иҗат лабораториясе, Алкыш проекты дип атала бугай. Аның турында тулырак сөйлик әле. Бу ниндирәк проект? Бу безнең беренче эшләп җибәргән милли проектыбыз. Милли драматургия һәм театр журналистикасы буенча беренче Алкыш театр лабораториясе.
Бу лаборатория ел дәвамында дәвам итте. Монда төрле авторларның әсәрләре кабул ителде театрыбызга. Һәм ул тамашашы һәм безнең артистларыбыз тарафыннан укылды. Иң яхшы дип табылган 5 әсәрне без бу лаборатория кысаларына керттек. Монда 5 режиссер, режиссерлар танылган түгел, яңа үз эшләрен башлап килә торган режиссерлар, 5 сценограф, 5 композитор катнашты. Һәрберсенә аерым әсәр бирелде. Инде иң яхшы дип табылганы безнең театрыбызда тулайым бу әсәр сәхнәләштерелде һәм репертуарда үз урынын алды. Бу да булса Салават Юзиевның Кияү урлау музыкаль комедиясы. Аны Регина Саттарова сәхнәгә куйды. Килегез, карагыз, бик күңелле. Менә бу эш алымы минемчә бик тә отышлы һәм киләчәктә ул дәвам итәчәктер дип беләм. Әлбәттә. Могҗиза студиясе турысында да сөйләп узыйк әле, чөнки ул 2019 елдан бирле эшләп килә икән инде. Ул нәрсәдән гыйбарәт? 2019 елның март ayında директорыбыз Фәнис Мусагитов һәм Вавлага вместе инициатив төркеме җитәкчесе Альбина Фаритовна тәкъдиме белән бу студия оешты дип әйтик. Анда безнең мөмкинлекләре шикле балалар йөри. Әмма ләкин алар калган балалардан бер җире белән дә аерылмый дип әйтергә кирәк. Алар шул кадәр талантлы, шул кадәр янып, көйеп йөриләр бу студияга. Берсеннән-берсе матур иттереп җырлый белә, матур иттереп сөйли белә. Менә 2 ел эшләү дәверендә бу бик куркып кына алынган, ашып җибәрелгән студия иде. Чөнки үзегез беләсез, ул балаларны укытырга да зур көч таләп итә. Һәрберсенә аерым алым кирәк. Әлбәттә, адаптация бит аларга. Зөфәр Харисов спектакльләр куя балалар белән. Инде сәхнә теле укытучысы Гөлназ Нәүмәтова, инде сәхнә хәрәкәте буенча укытучы ул безнең яшь артистыбыз Салават Хабибуллин. Ике генә ел эшләүгә карамастан, инде үзебезнең зур уңышларыбыз бар. Калган елларда призерлар булып, или катнашчылар булып кына килсәк фестивальләрдә, менә инде узган ел 2 зур җиңүебез булды. Бу бөтен Россия күләмендә үткәрелгән Ямагу творчество без границ фестивалендә без беренче стипенлы лауреат, беренче дәрәҗәле лауреатка лаек булдык. Менә бу әйберләр шуныкылар булган. Әле алай гына да түгел. Менә беренче дәрәҗәле лауреатка лаек булдык һәм дә инде аерым призерда булып калдык. Бу безнең балалар өчен бик куанычлы булды. Без анда Серле тартма дигән әсәрне тәкъдим иткән идек. Бу Серле тартма Кәрим Тинчурин һәм Галиәскәр Камал әсәрләреннән Сүнгән йолдызлар белән беренче театрны берләштереп, Зөфәр Харисов сәхнәләштергән, үзе язган бик матур әсәр иде. Аның белән генә шикләнмәдек. Елның елында менә Акбар Созидание хәйрия фонды оештырып килә. Бу инде район күләмендә үтә торган зур фестиваль. Театр Ал инклюзив. Монда мөмкинлекләре шикле төрле районнардан балалар килә, үзләренең спектакльләрен тәкъдим итәләр. Без быел инде калган елларда призлы урыннардан алып килсәк, быел инде беренче урынга лаек булдык. Бу безнең өчен зур уңыш, балаларның һәм укытучыларның, әти-әниләрнең зур тырышлыгы белән.
Акча сезгә кирәксә, менә ул, булыкса. Ярый. Мә. Ал. Ярый калсын инде. Мөмкинме? Түләде бит. Ой, рәхмәт. Ой. Кызлар, сез әзерме? Әзер. Нигә, чайники? Миңа нискә кирәк. Нишкә соң кирәк? Ансыз! Hala! Яш! Күрәсеңме? Чамбар. Вай! На, ал. Әйдә, кыз, әйдә. Кызлар, ойсыгыз. Менә мөмкинлеге шикле балаларны мин күз алдына китерәм. Аларга бит менә үз-үзләрен күрсәтү, ничектер тормышта үзләрен табу кирәк. Алар өчен менә бу Әлбәттә. шөгыль, бу студия минемчә бер ни кебектер, саф һава кебектер. Әлбәттә, алар киләләр. Килүгә, аларның иң беренче килүгә башлана бер-берсенең хәлен белү белән. Атна буе нинди үзгәрешләр булган, кайсы нәрсә белән шөгыльләнгән, дәрескә кереп киткәнче бер ярты сәгать аларның үзара әңгәмә корулары була. Төркчә әйтсәк, сөхбәт. Әйе, Аралашу. әйе. Чыннан да бик күркәм. Инде менә без яшь вакытта шундый сүз бар иде. Синең өчен моны Пушкин эшлимәллә, монысын да Лермонтов эшлимәллә дип әйтә шундый шаяру бар иде. Менә Пушкин картасы дигән әйбер керде. Бу нинди мөгъҗизалы әйбер нәрсә ул? Шуны аңлатып үзегә. Пушкин картасы өстендә театрыбыз бик актив эшләде һәм эшләвен дәвам итә. Бу инде 14 яшьтән 22 яшькә кадәрге балаларга бирелә торган карта. Узган ел аның счетында 3000 булса, ә быел инде аның счетында 5000. Спектакльләргә бик теләп йөриләр. Без инде үзебезнең театрыбызда кую белән генә шикләнмибез. Үзебезнең Татарстан буйлап районнарда да мәктәп балаларына, шулай ук менә күллиятләргә барып, үзебезнең спектакльләребезне тәкъдим итәбез. Пушкин картасы миңа калса бик кирәкле, бик файдалы карта. Узган ел бит инде менә Кәрим Тинчурин театры өчен юбилейлар елы булды. Шуларны да телгә алыйк әле. Кемнәрне зурладык, кемнәрне күтәрдек, Әйе, безнең ике зур юбилеебыз булды. Беренчесе аның Нуретдин Нәҗмиев, Татарстанның халык артисты, үзенең 75 яшьлек олуг юбилеен билгеләп үтте. Әнә икенче юбилеебыз Зөфәр абый Харисов, Татарстанның халык, Россиянең атказанган артисты, үзенең 65 яшьлек юбилеен билгеләп үтте. Һәм Зөфәр абый дигәннән аның менә бу балалар белән шөгыльләнү, аның үз тәҗрибәсен аларга тапшыру бу инде икеләтә күркәмчеге, бай Әлбәттә. тәҗрибә туплаган. Балалар кычак кына тора торгандыр инде аны. Әлбәттә, бик Ялган ярат. кеше бит. Әйе, бик яраталар Зөфәр абыйны. Зөфәр абый үзедәген балаларны нык каты ярата. Әгәр дәген инде педагог белән балалар арасында җылы мөнәсәбәт булмаса, безнең бу студиябыз шундый зур уңышларга ирешә алмас иде. Зөлфия, үзегез дә әлеге студиядә шөгыльләнәсез, ниндидер дәресләр алып барасызмы, әллә оештыру эшләре генәме? Мин оештыру эшләре белән шөгыльләнәм. Башлыча. 10-нчы халыкара заман милли драматургиясе фестивалендә дә катнашкансыз. Ул хакта да тамашачыларга җиттирик әле нәрсәләр әйтергә мөмкин. Әйе, бу фестиваль 10-нчы тапкыр үткәрелде театрыбызда. Узган ел аның үзенчәлеге шунда булды. Калган елларны төрле өлкәләрдән, төрле республикалардан театрлар килсә, быел инде без әзрәк шикләрне кысарга туры килде, пандемия булу сәбәпле. Үзебезнең Татарстандагы театрларыбыз катнашты. Тагы бер үзенчәлеге булды. Образовательный форум дип әйтик инде, укыту формасында да үтте. Институт культуры белән берлектә дәресләр алып барылды. Андагы педагоглар, шулай ук менә Мәскәүдән, Санкт-Петербургтан килгән критиклар безнең журналистларга һәм дә инде студентларга дәресләр бирделәр. Һәм инде алар үзләренең кулларына сертификат алып чыктылар. Үзләренең уку дәрәҗәләрен әзрәк күтәрделәр, яңарттылар. Өстәмә белем өстәделәр. Монысы да кирәк, чөнки бит инде әсәрне аңлап языр өчен журналистларга да бик мөһим, ул әйбердә. Әлбәттә. Менә сез әйттегез бит инде шул Мөгъҗиза студиясендә балалар белән эшләү турында, аның үзенчәлекләре нидән гыйбарәт? Менә шул хакта тулырак сөйләгез.
Biz укыту белән генә шөгыльләнмибез, балаларга күңелле булсын дибез. Алар үзләрен якын, үзләрен иркен тойсыннар, үзләрен өйләрендә кебек хис итсеннәр дип кайгырту өстендә дә эшлибез. Һәр бәйрәмне билгеләп үтәргә тырышабыз. 8 март буламы, 23 февраль буламы, или яңа еллармы, шулай ук менә бу театр туган көннәре, 1 июнь балаларны яклау көне, һәр бәйрәмгә дә без аерым программа әзерлибез. Ә инде узган ел, менә үзебезнең безнең Кәрим Тинчурин паркы бар Казанда. Шунда елның елында балаларны яклау көнендә безнең театрыбыз зур бәйрәм оештыра балалар өчен. Ә безгә инде бу икеләтә бәйрәм булды. Без бу үзебезнең театрыбыз оештырган бәйрәмдә үзебезнең театр студиябыз белән, Могҗиза студиябыз белән үзебезнең беренче театр спектаклен күрсәттек. Балаларга бик нык ошады. Алар өчен дә бу әлбәттә инде икеләтә бәйрәм булды. Менә шул Могҗиза студиясын бер-берсеннән ишетеп, минем уйлавымча, шактый күп балалар шунда килергә тырыша торганнардыр. Әлбәттә. Сезнең җитәкче буларак моны үзегез беләсез. Әлбәттә, кызыксыналар, килергә тырышалар. Әле менә шуны да әйтеп үтәргә кирәк. Безнең узган ел бер укучыбыз өстәлде. Ул Айрат Якупов Теләше районыннан алып, һәр дәрескә безнең килеп йөри. Менә әти-әниләре дә сабырлык телисе килә. Егет бик талантлы. Бик күп фестивальләрдә шигырь сөйләү буенча урыннар алып килә, беренче урыннар алып килә торган шундый талантлы егетебез. Бик теләп йөри. Менә араларны ерак дип тормый, районнардан да тартылалар. Бу безнең өчен инде зур бәхет. Зөфәр абый Харисовны да шул балалар белән бик теләп, бик яратып шөгыльләнә дидегез. Ул инде атна башыннан ук киңәшләшә башлый. Әйдәгез, менә бу дәрестә моны эшлибезме? Әйдә, менә бу дәрестә менә булай итеп карыйбызмы? Ә менә бу әсәрне куйсак ничегрәк булыр икән? Балалар ничек кабул иттер икән? Әниләр ничек кабул иттер икән дип янып көйеп йөри. Нык дустана мөнәсәбәттә эшли. Алга таба да шулай эшләргә насип булсын. Һәм әлбәттә инде игелекләре насип булсын, чөнки бик саваплы гамәл. Амин, амин. Инде шунысын да әйтергә кирәк, менә пандемия шактый гына нык китереп сукты, ләкин шуңа да карамастан театр яшәргә тиеш, тамашачыларны туплау, аларга сәнгать шатлыгы өләшү зур вазифа. Милләттәшләребезгә шул уңайдан әйтәсе килгән сүзләрегез бардыр. Әйе, бу пандемия әзрәк шикләр куйды безгә. Шит төбәкләрдә буласы, шит өлкәләрдә буласы гастрольләребезне кичектереп торырга туры килде. Алла бирса, быел кичектерелгән гастрольләребезгә барырбыз дип өметләнәбез. Насип булсын. Һәм инде әйтәсе килгән теләгем, үзебезнең булган тамашачыбызны югалтмый, үзебезгә яңа тамашачылар җәлеп итәргә насип булсын. Ә без инде үз чиратыбызда аларга матур-матур спектакльләр тәкъдим итербез. Иң мөһиме сәламәтлек. Сәламәт булып, шулай матур-матур бергә эшләргә насип булсын. Амин. Һәм нәкъ шул урында Могҗиза студиясе башкаруында алар белән берлектә төшерелгән бер видеоязма карап узыйк әле. Yayın balalar, bildiğiniz miydi bu tılsımlı durulunun kışın? Әйе, абый, білдік. Дуслық болса, бар да бұлай екен. Bik yaxşı, demek bizning kış bir demlikte.
Зөфәр Харисовның юбилей чарасы турында да әйтеп узыйк әле, кичәсе. Минемчә, ул гадәти генә форматта узмады. Әйтеп үткәнчә, узган ел юбилейларга бик бай булды. Россиянең ат казанган Татарстанның халык артисты Зөфәр Харисов үзенең 65 яшьлек күркәм юбилеен билгеләп үтте. Юбилей үзенчәлекле форматта булды, гади генә түгел. Моноспектакль дип атыйк инде без аны. Моноспектакль булып барды. Бер кеше уйный торган. Бер кеше уйный, ул да булса, юбиляр Зөфәр абый үзе. Монда инде Зөфәр Харисовның балачактан алып хәзерге вакыттагы тормышы сурәтләнде. Ничек ит, ул бит инде туган ягы мөслимнән. Ничек итеп мөслим мәктәбендә укыган, аның яраткан эте булган. Менә ул этнедәген бик матур фотографияларын чыгарып, аның турында да сөйләп үтеп, үзенең укытучылары турында ничек иттереп ул театр училищесына укырга килгән, һәм дә инде ничек авылны сагынып, мөслимен сагынып, Казанны ташлап кайтып китүе турында да сөйләде. Алга таба үзенең гаилә коруы, тормыш иптәше белән танышуы, балалар алып кайтуы, театрда ирешкән дәрәҗәләре турында да бик матур иттереп, менә бу моноспектакльгә керткән. Бу сүз белән генә бармады. Һәрберсенә, менә һәрбер яшьлек вакыты булсынмы, гаиләгә бәйле булсынмы, эшкә бәйле булсынмы, һәрберсендә аерым багышланган җыр барды. Җыр, шигырь, һәм дә инде менә бу сөйләү формасында бик матур килеп чыккан иде. Әфәрин дип әйтергә генә кала. Шуннан да шулай, Зөфәр абый һәрвакыт оригинал булды. Инде менә әкрен генә өлкән кешеләр образына кереп бара. Наил абыйдан соң хайран гына образларны аңа тапшыралар. Һәм минем уйлавымча, ул театрның чын мәгънәсендә әйдәп баручы актер, аңа да уңышлар телибез. Әлбәттә, әлбәттә. Инде сезгә, Зөлфия, бик зур рәхмәт. Шактый гына менә әтрафлы, киң, мәгърифәтчел юнәлештә эшләр алып барасыз икән. Театрга да, үзегезгә дә уңышлар телибез. Рәхмәтле тамашачылар, тулы заллар, алкышлар, чәчәкләр юлдаш булсын. Амин, рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, студиябезнең бүгенге мөхтәрәм кунагы Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрының баш администраторы һәм труппа мөдире Зөлфия Бәшәрова булды. Аның белән саубуллашабыз. Бүгенге тапшыруыбыз тәмам. Бергә булыйк, бердәм булыйк.